менә шушында Акбарс птицеферма тау мукларын ташый. Монда исни торган вообще исә булмый. Шыдарлык түгел монда бу искә. Бу безнең авылга да килә. Әле кыздырып җибәрсә, кояш чыкса, монда вообще исни торган булмый авылда. Үзегез күп торасыз мондагы гамәтне, монда куриный помет бер тау. Монда 100 генә тонна түгел, монда меңләгән тонна. Монда тиши грипп, монда зараза, бу таралачак и белмим, киләчәктә экологический катастрофа булырга мөмкин бар. Башта мин мәктәптә эшләдем, укытучы булып. Мәктәбебезне яптылар. Ул мәктәпне япкач, Белкин авылына күчтем мин. Ул мәктәпне яптылар. Һәм 3нче мәктәпкә күчтем мин Пановка авылына. Инде ул Пановка авылына да эшләп булмый икән инде. Юлны бөтенләй тетеп бетерделәр. Шыкырлы-быкырлы юл, җырып булмый, барга кирәк, кайтырга кирәк. Грейдер белән үтәләр бер тапкыр, яңадан шул хәлгә керә, чөнки КАМАЗлар ташый башладылар кырларга. Куриный помет. Ул куриный помет кына түгел, ул куриная падаль уже. Аннан килә шундый бер күп ис, җылы көнне авылга килеп керә ул, без сулар хәл юк, без скоро тончыгып үлербез ныгай. Җәй көне менә җәй көне җил бу якка да иссә, безнең дә оныкларыбыз кайта, балаларыбыз, безгә монда бөтенләй яшәр хәл калмады хәзер. Безгә каядыр китерәк, безнең китер хутыбыз юк уже. Без көн саен эшкә барырга мәҗбүр. Аңа безнең йөрәк яна билгеле. Менә ничек яшәргә безгә? Бездә инде хәзер эш юк авылда, чөнки колхозлар бетте, үзегез беләсез. Мәктәптә юк, почтада бетерделәр, почтада юк бездә хәзер. Безгә кала менә шулай читкә барып эшләргә, ләкин читкә барып та эшләп булмас. Менә безнең шундый зур проблема. Өстән фермадан безнең апарыш исе төшә. Аңа да чыдап булмый, җәй көн инде без Тәрәзәне аша алмыйбыз. Тәрәзәне аша алмыйбыз, сапка су алмыйбыз без. Без кая барырга тиеш. Алдан перепелка иде, һәр ансы бетте инде. Перепелкалар тоже бик сасы. Менә тагын безнең кысрыклар авыл җире халкын белмим мин, ничек барга менә бу хәлгә. Буларда йөри торган түгел анда. Сез үзегез кирдегез күргәнсездер. Ул 6 километр бик начар бит инде, анда күп машиналар төште шул. Анда күп авариялар булды инде. Әйләнделәр машиналар. Машиналар, күп машиналар төште. Грейдер үтеп китә дә, менә шул вакташ көпчәк астына кереп, нихәл һәлакәт булды анда. Бик каты ташлар аны көнгә, 4 КАМАЗ, 5 КАМАЗ, бер туктаусыз алар юлны тетеп бетерделәр инде. Ondan soң менә Акбарстан инженерга әйтеп, менә минем ирем әйтеп, чокырларны тутырдылар алар. Бераз йөргә хәлгә керде ул. Икенчедән ул туктамасын, аны гел ташып тордылар шулай әйтер безгә. Бер ташый башлагач, хәзер гел ташылар инде шулай әйтер. Неужели аны берәр яма ясап, шунда күме булмый икән инде? Ширетеп кенә нитсәң алай булмастыр инде. Бу апарышы да бит әле. Бөтен Җәй көне тәрәзә ашырып хәл юк, ул апарыш исенә. Бик сасы, ул үләксәйсе. Үләксәдән ясыйлар икән аны. Үлгән тавык, үлгән хайваннарны алып кайталар да, шуннан чыккан апарышны алар сатып акча эшләр. Авыл халкы шул һаваны суларга тиеш. Мен аны үтәм, ватта кубытам жолда. Ватта кубытам. Мен янда машина биза элеп төштенде. Машина гошета элеп төште. Машина хәбәр я. Ис ничек? Истә бармы? Тамашанда. Hayvanlar arkanlarga menеп üskә таба. Анда апашылар үскәләр. Анда һаман ис, анда бәрәң ала башласам да шулай. Анда невозможно. Этләр дә күп, үләксәләр дә күп, Зикетләр дә шунда. бик авыр хәл. Забыли без район. Просыпается, это что случилось? Это мы опять на куриный помет, мы там, наверное, таскает. Балалар әйтәме? Балалар әйтәме? Ну, bunu скинде? Мен уже привычный. Җиде ел түзәм инде шул сасыга. Саф һавада рәхәтләнеп бакчада эшләп, шулай гына яшәрбез дибез. Бер кая да барышы түгел. Урамга чыгышлы түгел бит. Бик сасы.